Казан шәһәренең хакимияте карар кабул иткән Кремль янына теге конь страна дигән бик сәер скульптураны куярга. Ул әле инде аңлашылмаган жануар. Аны аңламасын да ул жирафка да ошаган, әллә кемгә дә әллә нәрсәгә ошаган, әмма атка ошамаган. Менә нигәдер шуны куймакчы булалар. Хәтта хәзер тавышка да куйдылар интернетта. Академия фән академиясенә куйганмы, әллә теге метродан чыккач угынга куйганмы. Без кискен каршылык белдерәбез бу аңлашылмый торган конь страна дигән скульптурага без кискен каршылык белдерәбез. Һәм аның орынына Улуг Мөхәммәднең скульптурасын куюын таләп итәбез. Ул скульптура әзер, аның интернетта күптә була сурәтен, аның проекты да әзер, һәм бу скульптураны куярга бернинди каршылык та юк. Яшел үзәндә анда баш архитектор Сталинга һәйкәл кую турында тәкъдим белән чыккан. Бу әлбәттә бернинди мантыкка да сыймый. Бу репрессия елларында халак булган миллион, дистәләгән миллион кырбаннарның истәлегенә төгү, аларның балаларына, аларның оныкларының өстенә төгү дип бәялибез. Менә минем бабайны 37 елда алып киткәннәр дәген 3 көндә атканнар, бернинди мәхкәмәдә булмаган, бер нәрсә булганнан булай атканнар. Чөнки анда чын террор, чын геноцид булган. Сталинга һәм Иван Грозныйга һәйкәл куйган кешеләр, кеше үтерүне, террорны һәм геноцидны хуплый торган кешеләр.